Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда Бал фестивале узды. Медовый спас бәйрәме гаилә елына багышланды. Молодцы, әйбәт әзерләнгәннәр. Җырлыйлар, бийләр, саталар, алалар. Рәхмәт. Илебездә физкультурачылар көне бәйрәм ителде. Иң яхшыларны һәм актив яшьләрне Татарстанда да бүләкләделәр. 30 ел артык балалар белән эшлим. Минем эшем бик кеше балалар белән эшләргә. Һава десанты гаскәрләре көне уңаеннан Әлмәттә голубые береты төркеменең концерты узды. Эта вот песня, она написана была еще в 1985 году. И посвятили мы ее своему родному гвардейскому парашютно-десантному 350-му полку. Августта Россиядә физкультурачылар көне билгеләп үтелә. Әлмәттә дә бу бәйрәмне тантаналы рәвештә билгеләп үттеләр. Креатив процесслар фабрикасында үз өлкәсендә иң яхшыларны һәм актив яшьләрне бүләкләү узды. Толырак алдагы минутларда. Бүгенге бәйрәм тренерлар, физкультура укытучылары, профессиональ һәм әлбәттә үз үрнәкләре белән спорт белән шөгыльләнергә бер кайчанда соң түгел икәнен күрсәткән һәвәскәрләр бәйрәме. Спорт кешеләрне берләштерә, аларны максатларга һәм үз хыялларына ирешергә өйрәтә, һәм әлбәттә инде ихтыярын сыный. Безнең шәһәребез өчен бу бәйрәм зур әһәмияткә ия, чөнки бүген Әлмәт районында төрле яшьтәге һәм һөнәрле гражданнар үзләренең сәламәтлеге һәм физик әзерлеге турында кайгырталар. Бу хакта тантананың дәрәҗәле кунаклары билгеләп үтте. Сез беренче тапкыр балаларны каршы алып, улларыннан тотып спорт тормышы буена алып баручы һәм һичшиксез сез спортка кызыксыну һәм теләк уятучы кешеләр. Балаларның казанышларына әти-әниләр дә бик сөенә. Шуңа күрә сезгә ныклы сәламәтлек, озын гомер һәм һөнәри уңышлар телим. Эшегез өчен рәхмәт. Долголетия и успехов в профессиональной карьере. Спасибо. Тантаналы шартларда Татарстан Республикасы спорт министрлыгы, Әлмәт районы башкарма комитеты һәм физик культура, спорт һәм туризм идарәсе мактау белгесе һәм грамоталарын тапшыру тантанасы булды. Наталья Жилинская спорт өлкәсендә 17 ел элек эшли башлаган. Эшкә бик теләп һәм рәхәтләнеп йөрим ди ул. Бүген аны физик культура һәм спортны үстерүдәге казанышлары өчен мактау белгесе белән бүләкләделәр. Попал случайно. Дөресен әйткәндә, бу өлкәгә очраклы рәвештә эләктем. Шул вакыттан бирле рәхәтләнеп эшлим дә. Минем төп эшем тренерлар белән бәйле. Аларга нечкәлекләрне аңлатам, мөһим документация әзерлим. Это нюансы, готовить для них документацию. За многолетний труд и большой вклад в развитие физической культуры и спорта Алемейцевского муниципального района. Альберт Ишмөхәммәтов 30 елдан артык физкультура укытучысы булып эшли. Балаларда сәламәт яшәү рәвешенә дәрестә генә түгел, шәхси үрнәк белән дә кызыксыну уята. Профессиональ йөзү белән шөгыльләнә, велосипедта һәм җәяү йөрергә ярата. Укытучының һәр укучыга үз юлын табу мөһим дип саный. Мин 30 ел артык балалар белән эшлим. Минем эшем бик кеше балалар белән эшләргә. Толпана ашқана, як суына түз генә. Әлмәттә бүген 50-дән артык спорт түрі үстерелә. Яшьләргә генә түгел, өлкән яшьтәге кешеләр өчен дә яхшы шартлар тудырылган. Профессиональ һәм масса күләм спортны үстерү өчен ишек алды территорияләрендә кертеп, иҗтимагый киңлекләр дә зур нәтиҗә белән файдаланыла. Дөнья күләм спорт олимпында безнең якташларыбыз статуслы ярыш, турнир, чемпионат призерлары исемнәре көннән-көн ешрак яңгырый. Татнефть компаниясе дә спорт инфраструктурасын үстерүгә зур игътибар бирә. Алсу Нуриева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгелмәлләр бергәләп физкультурачылар көнен билгеләп үтте. Бәйрәм уңаеннан энергетик стадионында спорт уеннары оештырылды. Гаилә йылыксаларында биредә ГТО гаилә фестивалендә булып узды. Толырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр.
Энергетик стадионында педагоглар, инструкторлар, тренерлар, методистлар, балаларның һәм өлкәннәрнең физик сәләтләрен үстерү белән шөгыльләнүчеләр. Аларга хөрмәт һәм мактау, һәркемгә бүләкләр, мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшыралар. Хотелось бы сегодня вам пожелать. Барыгызны да бәйрәм белән котлыйбыз. Сәламәтлек, озын гомер теләп калам. Спорт ул тормыш нигезе. Сәламәт тәндә генә сәламәт рух була ала. Физкультурачылар көне кыю, хәрәкәтчән, дәртле һәм актив үз тәнен формада тотучыларның традицион бәйрәме. Энергетик стадионы кырына спорт сөючеләр дә, профессионаллар да җыелды. Халида Князькина бәйрәмгә Карабаш бистәсеннән килгән. Мондый чарада беренче тапкыр катнашам дип сөйли. Я сегодня буду бегать. Бүген 2 километрга йөгерәм, волейбол уйнаячакмын. Үз мөмкинлекләремне тикшереп карыйсы килә. Спорт белән дус яшәү рәвеше һәркемгә үрнәк. Моны физкультурачылар көненә багышланган чарада катнашкан һәркем дәлилләде. Чарада катнашучылар пляж волейболы, мини-футбол, җиңел атлетика буенча ярышларда катнашты. В этом году, допустим, Быел электрон коралдан атуны керттек. Җиңел атлетика буенча линейканы киңәйттек. Инде 2нче елын пляж волейболы оештырыла. Әкрен генә алга таба барабыз. Бәйрәмдә гаилә елы кысаларында КТО гаилә фестивале оештырылды. 3 кешедән торган гаилә командалары гимнастика скамьясында туры аяклары белән басып торган килеш алга авышты. Гәүдәләрен яткан килеш күтәрделәр, отжимание ясадылар. Айгөл Шәрәфиева, Зирек Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луча Әлмәт компаниясе. Ознакай шәһәренең мәдәният йорты каршындагы мәйданда бал фестивале узды. Анда умартачылар да, эшмәкәрләр дә, авыл үзешчәннәре дә үз күргәзмәләре белән килгәннәр иде. Медовый спас бәйрәме быел гаилә елына багышлана. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Мондый күркәм чара районда ел сайын уза. Аны оештыручылар район һәм шәһәр мәдәният йорты коллективы. Баллы фестивальдә донник, каштан, юкә, карабыдай балын табарга була. Алмаз Хафизов тәҗрибәле умартачы, Тымытыга авылыннан килгән. 1000 авырудан дәва булган бал турында күпне белә. Балда ясыйбыз, перга ясыйбыз, огнёвка ясыйбыз без. Анасан пчелиный подмордан настойка ясыйбыз, бик полезный бер. Анасан прополис. Бәйрәм кунакларына шулай ук быелгы яңа уңыштан яшелчә, җиләк җимеш күргәзмәләре тәкъдим ителде. Катнашучылар бал ризыкларын татып карый алдылар. Балалар өчен дә кызыклы уеннар оештырылды. Бүген менә мәйданчыкта күреп торасыз, безнең кальций брос уены, туплар белән ярышлар бара, розетка уеннарын уйнатабыз, бик күңелле. Рәхмәт шушындый безнең җитәкчеләребезгә, халык өчен улы бәйрәм үткәрәләр. Бал бәйрәме бүген бездә. Балалар да куанып, менә бүген шатланышып ял итәбез. Молодцы, әйбәт әзерләнгәннәр. Җырлыйлар, бийләр, саталар, алалар. Рәхмәт. Бал бәйрәме район үзешчәннәренең күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәткә голубые береты төркеме килде. Калабызда артистлар инде 12нче тапкыр. Бу юлы сәфәр Советлар Союзы герое, армия генералы Василий Маргелов бюстына чәчәкләр салудан башланды. Толырак Алсыныр Рио материалында. Бүтән ил буенча һава десант гаскәрләре көне инде билгеләп үтелүгә карамастан, Әлмәттә десантчыларның очрашу өчен тагын бер мөһим сәбәп барлыкка килде. Голубые береты төркеме белән бергә алар һәлак булган иптәшләрен искә алдылар. Мәңгелек ут һәм Василий Маргелов бюсты итәгенә дистәләгән кызыл канәфер куйдылар. Ну, это традиционно, если мы приезжаем с концертами. Бу традицион күренеш. Һава десанты гаскәрләренә нигез салучы Василий Филиппович Маргеловка һәйкәле булгач, без һичшиксез легендар десантчыларны искә алып, концерт алдыннан истәлекле урыннарга да барабыз. Филипповичу Маргелову, то мы обязательно посещаем эти места, отдавая дань памяти легендарным десантникам. Әлмәттә десантчыларның һәр очрашуы нинди генә ситуация туса да, бер-берсенә ярдәм итәргә әзер булган бер туганнарның күрешүе кебек дип билгеләп үтте кунаклар. Шулай ук алар шәһәр турындагы тәэсирләре белән уртаклаштылар.
С каждым годом мы приезжаем и видим, что город. Килген сайын без шәһәрнең елдан елма турая баруын күрәбез. Безнең өчен бу төп күрсәткеч. Яңа йортлар, микрорайоннар барлыкка килә. Юллар да хәзер күпкә яхшырак. Бик шәп шәһәр. Раньше их, считай, вообще не было направления. Так что замечательный, хороший город. На наших глазах он расцветает, потому что мы здесь были первый раз давным-давно. В общем-то, и не было... Безнең күз алдында Әлмәт шәһәре матурая бара. Без монда беренче тапкыр инде күп еллар элек булган идек. Ул вакытта мондый шәп паркта бюст һәм мемориаллар да юк иде әле. Барысы да бик тыйнак кына иде. Әмма нефть башкаласы үз исемен лаеклы йөртә. Килгән саен без бу шәһәр белән сокланабыз. Любуемся этим городом. Небо августа, письмо к матери, һәм әлбәттә һава десант гаскәрләренең гимн буларак яңгырашлы Синева җыры. Кич белән калабызда легендар Голубые береты төркеменең концерты булды. Әлмәт халкы музыкантларны сокланып каршы алды һәм артистлар белән танылган хитларга кушылып җырлады. Концерт киң игълан ителмәвенә карамастан, Нефтче мәдәният сарае залы тамашачыларны көчкә сыйдыра алды. Голубые береты ансамбле Россия буйлап концертлар белән йөрүенә быел 39 ел була. Аларның сәфәрләр географиясе киң, әмма төркемнең тыгыз концерт графигында Әлмәткә дә вакыт табылды. Һәр җыр илебез тарихының бер өлеше ди артистлар. Чыгышлары кызыклы вакыйгалар һәм җырны иҗат итү тарихы турында истәлекләр сөйләү белән үрелеп барды. Песни, конечно же, разные, но вот эта вот песня, она написана была еще в 1985 году. И посвятили мы ее своему родному гвардейскому парашютно-десантному 350-му полку. Үзенең беренче концертын төркем 1985 елда 250-нче гвардия парашют десант полкының солдатлар клубында уйный. Ул чагында күрше артиллерия полкы җитәкчелеге аларга аппаратура биреп тора. Солдатлар көндез хезмәт итә, төнлә репетиция үткәрә. Сначала пели песни. Башта репертуарыбыз нигездә шул еллардагы эстрада җырлары иде. Аннары үз җырларыбызны иҗат итә башладык. Ахыр чиктә эстрада җырларын чыгарып, үз безнекен генә башкара башладык. Башта Әфганда гына уйнарбыз дип уйлаган идек. Әмма Советлар Союзына кайткач, когда поют солдаты бәйгесендә җиңдек. Шуннан җитәкчелек ансамбльне соклап калу турында карар кабул итте. Мы уже победили в конкурсе, когда поют солдаты. Вот. Ну и начальство решение приняло ансамбль сохранить, чтобы он был. Шул вакыттан бирле состав берничә тапкыр үзгәрсә дә, тыңлаучылар үзгәрми. Моннан тыш, Голубые береты иҗатын сөючеләргә яңа буын да өстәлә. Музыканы ошый, аларның текстлары да мәгънәле, тавышлары драматург. Бу концертны тыңлап тордык. 2 сәгатькә якын концерттан соң Голубые береты әле озак таралышмады. Тамашачы үз кумирларын җибәрергә теләмәде. Артистлар төркемнең Әлмәткә тагын кайтачагын вәгъдә итте. Алсу Нуриева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, Миллинә Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.